Hayırlı kеш efirde yangalıklar studiyada мен Римма Авзалова бүгінгі шығарылышты. Біз сәлемет яшау рәвешін сайлайбыз. Райондашларыбыз бүтін дүния сәлеметлік күнін белгіләп өтті. Язгы шақырылыш башланды. Солдат қайышын кім буар? Балалар сәнгатькә тартыла. Яшь берләр фестиваліннан безнең репортаж. Хәзер әлеге һәм башка вакыйгалар хакында тулырак. 7 апрель бүтән дөнья сәламәтлек көне. Әлеге дата сәламәтлекнең мөһимлеге турында искәртә. Бу көнне сәламәтлекне саклау, кайгырту кирәклеге турында мәгълүмат җиткерелә. Теманы Лилия Шәймиева дәвам итә. Бу көнне кайберәүләр табиблар бәйрәме дип кабул итә, ләкин бу һич кенә дә алай түгел. Бүтән дөнья сәламәтлек көне үз сәламәтлегенә битараф булмаган һәр кешенең шәхси бәйрәмедер. Аның әһәмиятен бәяләп бетерү мөмкин түгел, чөнки ул безгә иң кадерле, иң кыйммәтле нәрсәбезне, саулыгыбызны саклау кирәклеге турында тагын бер кат искә төшерә. 7 апрель сәламәтлек көне дип билгеләнеп үтелә. Ул инде 48 елдан бирле үткәрелә. Сәламәт булу өчен дөрес тукланырга, хәрәкәтләнергә, спорт белән шөгыльләнергә, начар гадәтләрдән сакланырга кирәк. Всякое хроническое заболевание можно профилактически лечить, но стрессовые ситуации в жизни, особенно в период пандемии, когда эмоциональная сфера у всех, как говорится, несколько смещена, поэтому просто надо быть готовым ко всему и принимать все как есть. Бу бәйрәмне дөньяның 194 илендә билгелиләр. Әгәр без үз сәламәтлегебезне кайгыртып яшибез һәм ширләрне искәртү белән шөгыльләнәбез икән, бу безнең дә бәйрәм дигән сүз. Газлы эчемлекләр, кириешке, чипсы һәм шуның ише кирәксез ризыклардан балаларны сакларга кирәк. Һәм үзебез өчен дә инде сәламәтлек тукланудан тора, чөнки гипертония, йөрәк кан тамырлары авырулары бөтенесе дә шул дөрес тукланмау нәтиҗәсендә килеп чыга. Сәламәт яшәү рәвеше бик кирәк һәм дөрес туклануны мин сәламәт яшәү рәвеше дим һәм бик күп хәрәкәт итүне сәламәт яшәү рәвеше дим. Караватта озак итеп яту әлбәттә инде зыяндыр инде, но күп итеп хәрәкәтләнергә кирәк. Сәламәт булу иң зур байлык. Без аның иң зур байлык икәнен ширләмичә белмибез. Шуңа күрә сәламәтлекне яшьтән сакларга кирәк. Һәм сәламәт яшәү рәвеше алып барырга кирәк. Кешеләр сәламәтлекнең нинди зур әһәмияткә ия икәнлеген аңласыннар һәм бер кайчан да онытмасыннар иде. Саулыгым, байлыгым дип юкка гына әйтмәгәннәр бит. Лилия Шәймиева, Динар Минхаҗев, Мөслим телевидениесе. Бүтән дөнья сәламәтлек көнен табиблар гына түгел, мәктәп укучылары да яхшы белә. Сәламәтлек көне уңаеннан оештырылган акцияга оешмалар, мәгариф учреждениелары да актив кушылды. Мөслим урта мәктәбе һәр чарада актив катнаша. Сәламәтлек акциясе да искәрмә булмады. Укучылар иртәнге гимнастикага чыкты. Укытучылар белән берлектә әзерләнгән флешмоб һәркемгә күтәренке кәеф бүләк итте. Бүген бүтән дөнья сәламәтлек көне һәм инде без мәктәбебез белән зарядка, иртәнге зарядкага чыктык. Инде биючеләребез, безнең хореография коллектив бар. Алар да инде укучыларыбызны дәртләндереп, иртән үк без зарядкага чыгабыз дип мотор итеп, шушы көнне уздырырга алар да булыштылар. Без үзебезнең мәктәп белән сәламәт яшәү рәвешен ел сайын алып барабыз, ел сайын зарядкалар ясыйбыз. Мин сәламәт яшәү рәвешен сайлыйм, чөнки безнең киләчәгебез үзебезнең кулда. Әгәр дә без сәламәт яшәү рәвешен алып барсак, без киләчәктә дә уңышлы кешеләр булырбыз дип өметләнеп калам. Иртәнге зарядкадан соң укучылар сәламәтлек дәресенә үз сыйныфларына таралыштылар. Класс сәгатьләрендә сүз тәмәке тарту, спиртлы эчемлекләр, наркотиклар куллануның зыяны турында барды. Лилия Шәймиева, Динар Минхаҗев, Мөслим телевидениесе. Республикада ел сайын 1 апрельдән 1 июньгә кадәр территорияларны чистарту буенча санитар-экологик 2 айлык үткәрелә. 2 айлык кысаларында әйләнә-тирәнне чистарту, төзекләндерү һәм яшелләндерү буенча күләмле эшләр башкарыла. Теманы Альфинур Ногманова дәвам итә. Әйләнә-тирәбезне чистарту, төзекләндерү һәм яшелләндерү буенча соңгы елларда мөслимлеләр кадәр эшләгән төбәк бар микән ул? Чисталык 2 айлыгы дигәннәре дә бездә ел әйләнәсе дәвам итә. Быел да 2 айлык башланганны да көтеп тормастан, яз башында ук агачларны формалаштыру эше башкарылды. Инде бу елны үзенчәлек кар күп. Инде бу елны башладык беренче кар таратудан, агачлар кисү мероприятияләре уже бетеп бара бу вакытка подрезка. Инде кар җыеп үткәч бөтен организациялар үзләренең тирәен җыштырачаклар, шөптән арындырачаклар. Инде үзләренең территорияларын бетергәч, үзләренең закрепленный территорияләренә чыгалар.
Оешма предприятие коллективлары 2 атна инде көн сайын диярлек үз территорияларын һәм үзәк урамнарны, парк, скверларны кордан арындыру буенча күмәк өмәләргә чыга. Төзекләндерү һәм яшелләндерү унитар предприятиесе эшчеләре карастынан чыккан чүп-чарларны җыюдан, урамнарны чистартудан туктап тормый. Biz qarasından çıkan şüplerini jeyiştirabız. Köpçülük irten indi. Koyu vakit abitten sonra jeyiştirabız. Hazır şüpler köp çığa indi. Müslüm yıldan yılma turlana, şistalıkны bir gelip saklasak idi. Өмәләрдә елдагы шәмәктәп укучылар да актив катнаша. Олар укуларга зыян китермичә, дәресләрдән соң чыга чисталык өмәләренә. Безнең үзебезнең гимназиягә беркетелгән җиңү паркы бар, яңа парк һәм шушы гимназия территориясын җыштырабыз, эшлибез. Аннары безнең үзебезнең беркетелгән урамнар бар. Ул урамнарга үсемлекләрне, агачларны үстереп, карап, тәрбияләп тору да безгә йөкләнгән. Районда каты көнкүреш калдыкларын җыюның җайга салынуы да торак пунктларның йөзе үзгәрүгә, экологияның чистаруына булышлык итте. Өйләрдә, ихаталарда күптән инде шуп җыелып ятмый. Понедельник һәм четверг көннәреннән кала бар көннәрдә шупны килеп алалар. 5 толып 10-15 минутларда килә инде көн сайын машина. Шул вакытта чыгарабыз, алай алдан чыгарып куеп, шуп үеп күргән калдырган кешеләр юк. Ләкин ни кызганыч, ок янәшәсендә кара да булган кебек, үзе яшәгән тирәлекне шуп шарга батыручылар да бар. Бу бигрәк тә Мөслимдәге күп катлы йортлар территорияларында күзәтелә. Шуп машинасы график нигезендә һәм билгеләнгән сәгатьләрдә килеп алуга карамастан, көнкүреш калдыкларын үй янына чыгарып ташлаучылар бар. Һәм бу күренеш еллар буена дәвам итә. Авзалов урамындагы 1-нче Б йортына терәлеп торган бу шуплек күпләрнең җилегенә үткән. Менә мин шупны үзем чыгарып түгәм. Мин түкмәсәм улым түгәм, минем монда калдырганым юк. Беренчедән ул мин аны өннә бетермим бу әйберне. Менә хәзер этләр писиләр йөри. Санитария буенча да бу дөрес әйбер. Менә балалар тышка чыга башлый. Аннарсын безнең дәмгә чыгармый бит монда. Менә бу 2 этажлыдан да чыгаралар. Алар да чыгара. Менә машинаны, менә аны ул кызык ул. Аны карап күзәтеп торсаң, машина китә. 2 кеше чыгара. Ну син чыгар машина килгәчтен. Бер дә авыр түгел бит. Әгәр дә инде өйдә булмасаң, күршеңә әйт. Чыгар әле дисәң, балым бер нидә авыр түгел. Кооператив урамында да бар шундый ук шуплек. Дөрес, анысына шупны Мөслимнең башка урамнарыннан да ыргытып китәләр дигән фикердә бу йортларда яшәүчеләр. Машина белән дә килеп түгәләр, поселоктан да киләләр. Бүтән шушы якын тирәдәге нинди терексе бар, бүтәнесе дә түгә. Мин кешеләрнең бессовестныйлыгына хайран калам. В основном монда үзебезнең думнар чыгара. Менә шушы, бу думнан чыгара. Монда гел җәшләр генә тора. Машина график нигезендә киләме соң? Килә, минуты килә. Менә шуңа сабырлыгы беркемнең дә җитми. Чыгаралар да, ишәләр. Аннан соң машиналар белән дә китереп түгәләр. Куяндыр, карап торам инде мин. Машиналарның номерларына кадәр язып биреп карадык. Ну бер чарада күрелмәде. Кооператив урамындагы 160-нчы йортта яшәүчеләр канализация суларыннан да зыян күрә. Проблеманың сәбәбе заманында канализация системасының тиешенчә ясалмавында диялар. Шул сәбәпле безнең иске канализациянан тигәккә акты. Онсына тагы инде җәйкин Алла рәхмәт яусын. Район башлыгына бардык. Бийделәр, йөгерделәр, барсы да килде, ясадылар. Ничек яшәргә тиеш без шушы сасу суасында, ничек йокларга тиеш, ничек ашарга тиеш. Әгәр дә матур эшләмәсә, тагы киләчәк бит бу. Тагы без ничек менә нишләргә соң куя барырга? Минем бары җирем юк. Яшәгән җирлегебез, аның урамнары безнең олы йортыбыз ул. Йорт җиребезне тәртиптә тоткан кебек, яшәгән төбәгебездә дә чисталыкны саклыйк. Шуны унытмыйк, чисталык, паклык кешенең күңел көзгесе ул. Әлфинур Ногманова, Динар Минхачев, Мөслим телевидениесе. 1 апрельдән язгы чакырылыш кампаниясы старт алды. 18 яшы тулган егетләр 1 апрельдән башлап июль төгәлләнгәнче медицина комиссиясе уза. Гадәттәгечә аларның 5тән берлеше армия сафларына алына. Теманы коллегаларыбыз дәвам итә. Быелгы чакырылышта солдат хезмәтенә 1994-2003 елларда туган егетләр алыначак. Бүгенге көндә районыбызның 65 егете Мәскәү өлкәсе, Самара, Оренбург, Омск, Санкт-Петербург шәһәрләрендәге хәрби частьларда ватан алдындагы изге бурычын үти. Бер егет контракт нигезендә хезмәт үтә. Сегодня Муслимову пригласили мы более 15 человек на призывную комиссию. Ребята проходят сейчас призывную комиссию. В сравнении с осенним призывом и весенним сейчас призывом
конечно, качество лучше, чем осенний призыв. И по состоянию здоровья, и ребята и бодрые. Язгы чакырылышта 22 егет хәрби хезмәткә алыныр дип көтелә. 11 егет контракт буенча хезмәт итәчәк. Килешүдә хәрби хезмәт срогын 2-3 елга билгеләргә була. Контракт буенча хезмәт итүчеләрнең айлык хезмәт хакы 20 мең сумнан 70 мең сумга кадәр. Миңа 20 яшь, Муслим районыннан армиядә һәрбер кеше хезмәт итәргә тиеш. Казанда укыйм, укып бетергәч барырга иде армиягә. Миңа 19 яшь, мин Пискевараш авылынан, Муслим районынан. Минем уйлауымча, һәрбер ир егет армия сафларына булып кайтырга тиеш. Ул хезмәт инде ир егет ягыннан зур өлеш үзенең тормышында. Быел инде улыбызга 18 яшь тула. Инде армия хезмәте турында инде уйлый, фикерли башлады инде үзе дә. Мин инде уйлыйм, хәзер инде армияга бармаган бер егет тә юк. Хәрби частьләргә беренче зату 20 апрельдән соң булачак. Бу көнне Муслим районыннан 3 егет армияга китәчәк. Лилия Шәймиева, Динар Менхаҗев, Муслим телевидениесе. Яз башын авыл хуҗалыгы белән шөгыльләнүчеләр дә көтеп ала. Игенчеләр язгы кыр эшләренә әзерләнә, терлекчеләр дә кышлату чорының төгәлләнүен көтә. Малларның саф һавада, көтүдә йөрүенә ни җитә? Соңгы елларда районыбызда сарык асраучылар кимеде. Сарык үрчетүче санаулыларның берсе Гөлнара һәм Илнур Латыповлар гаиләсе Искевәраш авылында яши. Сарыкчылык юнәлешендә алар байтактан эшлиләр. Гаиләнең 50 баш сарыгы бар. Гаилә малы сорауны киремле дип исәпли. Сарыкларны алар күпләп сатып, иткә озату ягында түгел. Сарык ите күпчелек шәһәр җирендә яшәүче балаларга китеп бара ди әни кеше. Узак еллар сарык асрау белән шөгыльләнәбез. Шуның өстенә сыерларыбыз да бар. Элегрәк 100 башына сыйдырга хәзер инде икебездә эшкә чыгу сәбәпле эштә йөргәчтен сарыкларны киметтек. Эш алып бару өчен аларның бөтен мөмкинлекләре дә бар. Печән чапкычы, җыгычы, тракторлары һәм иң мөһиме эшләү теләге. Сарыкларга азыкны һәр елны җитәрлек күләмдә әзерләп куялар. Тормыш иптәшем Илнур үзе барда инде барсында икмәген дә, печәнен дә, саламын да. Безнең үзебезнең кай җирләребез бар. Шуннан барсында үзе хәстәрләп, әзерләп куя. Нәсел сыйфатын яхшырту, йонның күләмен, сарыкларның авырлыгын арттыру өчен Латыповлар сарыкчылык юнәлешендә намуслы хезмәт куя. Сарыклардан тыш ихатада 2 баш савым сыеры да бар. Шушы көннәрдә тоналары да бозауларга тиеш әле. Эшлим дип эшли шул авыл кешесе, яшим дип яши. Тырышлыклары да бушка китми андыйларның. Лилия Шәймиева, Динар Нуртдинов, Муслим телевидениесе. Муслим төбәге тарихын барлауга һәркем үз өлешен кертә. Азнакайда яшәүче муслимләр дә туган авыллары тарихын яза. Күптән түгел алар җирлегебез тарихчылары белән дә очрашты. Теманың дәвамы алдагы сюжетта. Май аенда Муслимдә Ык буй авылларына багышланган фәнни тарихи конференция узачак. Бу уңайдан авыллар тарихы барлана, авыллар тарихы турында китап бастыру эшләренә әзерлек бара. Читтә яшәүче муслимләр дә район тарихын өйрәнүгә үз өлешләрен кертә. Күптән түгел районга Азнакайда яшәүче муслимләр килде. Республика язучылар берлеге әгъзасы Санкт-Петербург фән һәм сәнгать академиясе мөхбир әгъзасы Марсель Гарипов җитәкчелегендәге делегация үзәк китапханәдә җирлегебез тарихчылары, язучылар, музей һәм китапханә хезмәткәрләре белән очрашты. Очрашуда сүз районыбызның авылларының, шул исәптән югалган авылларның да тарихын, тамырларын барлау турында барды. Бу юнәлештә безнең Азнакай районында шактый эшләр эшләнде. 40лап авылның тарихы язылды һәм инде алар менә аларның күрнеклеләре дигәндәй югалган авыллар турында 30 авыл турында китап чыкты безнең беренче республикада. Муслимның дә шундый авыллары бар районның 20ләп авыл юкка чыккан. Бу тарихларында безнең буын язып калмаса, киләчәктә ул мәгълүматлар югалачак. Мөҗәһид Әхмәтҗановның авыллар, оешмалар тарихы турындагы китаплары, видеосюжетлары күпләрдә зур кызыксыну уята. Язучы Фуат Садриевның туган авылы Олы Чакмакта тарихи төбәк. Азнакай төбәге тарихын язучылар арасында иске Чакмакта туган якташларыбыз да бар иде. Юморескалар авторы Халидә Галимова, Азнакайда чыгучы Маяк газетасы корреспонденты Лиза Нурлыеваны туган авыллары иске Чакмак авылы тарихы да кызыксындыра. Безнең инде Азнакайда бик күп китаплар чыкты инде. Тарих менә шушы югалган авылларны барладык инде без. Һәр оешма үз тарихын барлый. Хәзер инде кем әйтмешли, модалы бит инде тарих язу. Үзем дә бер китап нәшрият
нәшр иттем инде, анысы безнең Маяк газетасы редакциясы тарихы турында инде. Һәр язучы үз авылы турында китап язса, авылларыбыз яшәр. Авыл яшәсә, татар да яшәр. Татарның рухы авылда, ди Марсель Гарипов. Аның сүзләрен якташ шагыйрәбез Лилия Садриева да җөпләде. Biz күп кешеләрне, тарихны тирәнтен белгән кешеләрне югалтабыз. Менә бүген Үзәк китапханада бик матур, бик файдалы очрашу булды азнакайлылар белән. Инде анда без беткән авыллар турында сөйләштек. Чыннан да бик җитди мәсьәлә. Без инде бүген белгәннәрне киләчәк буынга тапшырырга тиеш. Лейсан Ахматова, Мөнира Арсланова, Динар Минхажев, Мөслим телевидениесе. Сәламәтлеге шикле кешеләр сәламәтлекнең кадерен ныграк белә, башкаларга карата да күпкә игътибарлы алар. Үзләренә күрсәтелгән игътибарны, ярдәмне дә зур бүләк дип кабул итәләр. Ярдәмгә мохтаҗ райондашларыбыз һәм игелек иясе Илгиз Исламов турында алдагы сюжетта. Берешбаш авылында гомер кичерүче Луиза Низамова беренче төркем инвалид. Ул яшәгән йортның түбәсе, стеналары аның үзе белән бер яшьтәдер инде. 2 елга 80 яшен тутыручы райондашыбыз шушы көннәрдә изге күңелле иганәче ярдәме белән гомер кичергән йортын курчак өе итеп ясап куюга иреште. Берешбаш авылында яшәп ятучы беренче төркем инвалид Низамова Луиза әбигә дә агромастер Бан Исламов Илгиз Адрия тарафыннан 60 000 акча бирелә. Һәм бу акча, менә күреп торасыз, бу йортны ремонтлау өчен тотыла. Илгиз Исламовны олы җанлы кеше диләр. Ул ярдәм күрсәткән кешеләрнең исәбе дә юктыр инде. Иганәче биргән средстваларга кирәкле материаллар юнәтеп, эшчеләр табып, Луиза апаның йортын тиз арада төзекләндерә дә башлыйлар. Өйнең түбәсен ябып, тышлап куйган егетләргә Луиза апа да, апасы Нәхия дә чиксез рәхмәтле булуларын белдерде. Рәхмәт Марияга бик сөендем. Ойрат дигән кешегә мөрәҗәгать иттек, һәм бу кеше чыннан да күңеле белән өлкәннәр кебек кабул итте, өйләренә килеп карадылар. Өйнең түбәсен генә алыштырабыз башлаган идек, тышладык, пристрой ясап куйдык. Әбинең үзен күргәчтен ярдәм иттеген шулай итеп. Безнең Мөслим районыбызда мохтаҗ кешеләр бик күп. Шуларга без ничектә ярдәм итәргә тырышабыз, кулдан булырга эшлибез. Тормышта бәхетнең, пар канатлы гаиләнең, балалар тавышының нәрсә икәнен белми яшәгән бу апага райондашларыбыз эшләгән игелекле гамәлләр иң зур шатлык булгандыр. Лилия Шәймиева, Динар Нуртдинов, Мөслим телевидениесе. Бу атнада яшь талантларның яшь бирләр фестивале үтте. Район күләм бәйге яшь талантларны барлау, үстерү, балаларда туган телебезгә, илебезгә мәхәббәт тәрбияләү максатында үткәрелә. Яшь бирләр конкурс фестиваленең гала концертыннан безнең репортаж. Фестиваль балалар өчен зур бәйрәм, онытылмас кичерешләр чыганагы дип юкка гына әйтмиләрдер. 300 елдан якын тарихы булган әлеге конкурсның бу елгы сезонында 700 бала катнашты. Зона турында җиңү яулаган иң-иңнәр 350 бала Зифа Басырова исемендәге мәдәният йортында гала концертта чыгыш ясады. Минем улым бу елны беренче тапкыр Курай түгәрәгенә йөри. Бик күләп йөри һәм бүген инде ул яшь бирләр конкурсында катнаша. Бик Курайда уйнарга ярата. Мөслимебездә инде безнең яшь бирләр фестивале елдан-ел үсеп килә, яңа безнең нәниләребез ачыклана. Мөслимдә менә минем бу ел улым да беренче тапкыр үзен сынап карарга булды. Безгә әле 4 яшь кенә булса да без инде шигырь сөйлибез, шуңа күрә уңышлар теләп калам. Концерт 3 яшь категориясында узды. Районыбызның яшь талантлары җыр-бию, сәнгатьле укулары белән тамашачыларны сөендерде. Сәнгатьтә профессиональ шартларда шөгыльләнүче һәм үзлегеннән чыгып өйрәнүчеләр дә уңышлы чыгыш ясады. Безнең инде бүген лицей укучылары яшь бирләр конкурсында катнашалар. Алар Курайда уйнаячаклар. Әле менә инде 2 генә ай шөгыльләнүләренә карамастан алар бик оста итеп Курайда уйнарга өйрәнделәр. Безнең инде лицейга Курайда кайтты. Шуңа күрә бик рәхәтләнеп, теләп йөриләр түгәрәккә. Моның белән безнең Илья Рафисовны шөгыльләнә, музыка укучысы. 7 оногымызның чыгымызның берсе биюдә. Biz аны телевизорда күрдек инде. Терек иш күрәк. Мөслимдә талантлы балалар бик күп. Менә бүген безнең Мөслимдә яшь бирләр фестивале үтә. Бүген көндә минем алайым да бу фестивальдә катнаша. Миңа бик ошый. Балаларның талантлары ачыла. Киләчәктә дә сәхнәдә йөрергә аларга уңышлар һәм барлык ата-аналарга, укучыларына, җитәкчеләренә бик зур рәхмәт. Үз таланты белән әти-әниләрен, әби-бабайларын сөендергән һәр нәни артистка әфәрин диярлек иде. Аларның һәрберсен без җиңүче итеп кабул иттек. Лилия Шәймиева, Динар Нуртдинов, Мөслим телевидениесе.
Бүгінгі шулар мен Рим Мавзалова сіздің білен сол болашам. Алда сіздің иманыбызға қойтек тапшырылы күті бізден айырылмағыз. Знакомый звук? Большая перемена снова в деле. Помнишь, что было в прошлом году? В этом еще круче. 12 направлений, где ты можешь проявить себя. Крутые новости! Круг участников с этого года существенно расширился. Мы подготовили самые разные форматы. А вот что тебя ждет? Путешествие мечты, обучение в лучших российских вузах, призы для твоих учителей и целый 1 000 000 рублей. Дело за тобой. Заходи на наш сайт. Большая перемена началась. Татарстан президенты каршындагы татар телен саклау һәм үстерү мәсьәләләре комиссиясе яңа бәйге игълан итә. Татар телендәге элмә такталардагы хаталар күңелегезгә тияме? Ана телебез өчен борчыласызмы? Хаталарны бергәләп төзәтик. Хаталы такталарны фотога төшереп, халык контроль электрон хезмәте аша юллагыз. Иң күп фотоматериал җибәргән 10 кешене кыйммәтле бүләкләр көтә. Бәйге быелның 1 февраленнән башланып 1 сентябрьдә төгәлләнәчәк. 0+. Hörmətli müslümə qardaşlarım, barığızna da en xeyirli səlamlar bilan səlamlayım. Assalamu alaykum və rahmetullahi və barakatuh. Allah Teala'nın sizə səlamı, rəhməti və bərəkəti yetişsin. Elhamdülillah, Allah Subhanahu və Teala qudret iyəsi. Allah Subhanahu və Teala bizlərini tərbiyələb, qarab, üstürüb, özünün rəhmətin bizə hər daim berib duruşu bir Rabbimizə, Allah Teala'ya bizdən aytilgan hamd sənələrimiz var bilirsin. Allah'ın rəhməti bilən başlar biz imanın nigizlərin anlatı bilən cəmaət. Nərsəsin ol iman? İman ol ışanu. Hər bir kişi bu yer yüzündə kimgədir ışana, şulay bit. En avval indi ışanu özümüzə kişi bularaq, ışanabız biz yaxın tirəbizgə, ışanabız biz halal jifitlərimizgə, ışanabız biz bağlarımızga, əti ənilərimizgə. Həm ışanu, həm köngülübüz bilən kimgədir inanı ol bik gerekli əybir. Həmərdə kişilər arasında nindidir bir ışanu bulmasa, inanı bulmasa, əlbəttə ki, özünə görə kişi bilən ilimdə tüzürgə də avır. Onun bilen nindidir gameller kılırga da hem iş alıp barırga da ağır bulaşak.
Әмма без сезнең белән әйтербез иң камил булган һәм иң әүвәл безнең күңелебездә, калбыбездә булган ышану турыда, ул да исә җәмәгать безнең бер булган, хак булган Аллаһ Тәгалә карата ышану. Ул да исә иман яки иман байлыгы. Бер вакыт Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям янына килә бер кеше һәм сорый: "Эй Аллаһның илчесе, әхбирни анил иман ди. Миңа иман турында хәбәр ит ди. Нәрсә керәсең иманга ди?" Һәм Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям дәвам итеп әйтә, ошбу сорауга җавапны һәм әйтә: "Әл-иману иман ул ди, أن تؤمن بالله وملائكته وكتبه ورسله واليوم الآخر والقدر خيره وشره." إيمان ولدي الله تعالى أشانو، ول فرشتلرجا أشانو، ول رسوللرجا أشانو، ول كتابلرجا أشانو. قيامت كننا خم altınчысы تقديرنى خم яхшысына, خم яманы булсынмы, авыр булсынмы, барысы да ышану булып тора. Һәм менә бу инде иманның камиллеге, һәм менә бу инде безнең Аллаһ Тәгаләгә ышануыбыз, һәм үзебезне мөселман итеп атавыбызның менә шушы инде ул камиллеге булып тора, кайчан без менә шул 6 баганага ышанабыз, инанабыз җәмәгать. Дөрестән дә. Әгәр дә без санап китәбез икән, һәм уйлап китәбез икән менә шушы дәрәҗәләр турында, яки менә шушы баганалар турында, алар һәрберсе дә киң, һәм аларның һәрберсе турында без иншалла сөйләшеп китербез, әмма инануның һәм ышануның бер үзенчәлеге бар. Инде үзенчәлеге соң. Үзенчәлеге шунда, менә шушы 6 багананың күпчелеген без күрмибез бит. Раббыбызны булсынмы, фәрештәләрне яки пәйгамбәрләрне, яки кыямәт көнен, яки тәкъдирне без күрмибез. Әйе, ул безнең бара, үзенә күрә дәвам итә безнең көннәребез, әмма аларны без күрмибез. Һәм менә шунда инде безнең камиллек, кайчан без Раббыбызга ышандык, һәм без инандык Раббыбызга, аны күрмичә. Ул бит зур камиллек. Әмма шуңа да карамастан, без аны калбыбыз белән Раббыбызны сизәбез, шулай бит. Менә исебезгә төшерик мәктәп вакытларын. Кайчан безгә бирәләр ниндидер бер эш яки имтиханда утырган вакытта, кайчан без андагы ниндидер бер язуларны, сорауларны җавап бирә алмагач, яки искә төшмәгәч, без нәрсә эшлибез? Күңелебез белән кемнедер сорарга, яки күңелебез белән булыш, ярдәм ит, инде аш дип, тап дип, кемнәндер ялварабыз һәм сорыйбыз, һәм кемгәдер өметләнәбез. Шунарга кайсын без күрмибез. Әмма без күңелебез белән сизәбез, бар кемдер. Бар ул Аллаһ Тәгалә. Бар ул шул кайсысы ярдәм итүче. Бар ул шул кайчан без хәтта менә юлда барган вакытта да безне саклап калучы. Төрле юл халакәтеннән, төрле авырлыклардан. Һәм без аны сизәбез. Һәм менә шушы сизү инде ул. Менә шушы калбыбыз белән Раббыбызны бар икәнлеген сизү, ул инде менә шушы иманыбызның бер өлеше булып тора җәмәгать. Инде Аллаһ Тәгалә һәр барчабызга да Раббыбызга бер дә шикләнмичә инанырга Аллаһ Тәгалә насыйп итсен. Кая гына булсак та, нәрсә генә эшләсәк тә, Раббыбызга ялварып, анардан сорап, аны күңелебез белән сизеп, анардан шикләнмичә яшәргә Аллаһ Тәгалә һәр барчабызга да насыйп әйләсен. Субханакаллаһумма бихамди, ашһаду ан ла илаха илля анта, астагфирука ва атубу